Рухиятыбызны үстерүдәге нәтиҗәле хезмәтләре, әдәби-нәфис Иҗтимагый мәйдан журналын яшәтүгә, абруен күтәрүгә зур өлеш кертү өчен Илдар Юзиев исемендәге әдәби-иҗтимагый премиясе Рафаэль Сөләйман улы Юнусовка бирелә. Премияне Татарстан Язучылар берлеге рәисе Данил Салихов, Татарстан радиосы баш мөхәррире, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рәзин Нуруллин тапшыра. Оятсызның оятсызына чыккан иде, үзе генә гел бүләк өләшеп йөридер, без дә бирдек әле, Аллага шөкер. Хәерле көн, мөхтәрәм кардәшләр. Халкыбызда туган җирдән туйган җир якынрак диләр. Илдар абыйның туйган җире, ягъни ул иҗат иткән мәйдан Татарстан иде. Шуңа күрә Мәйдан журналына, Чаллы халкына һәм Татарстан Язучылар берлегенә бик зур рәхмәт. Ягъни бу премияне бирү, бу бүләкне бирү Илдар абыйның иҗаты мәңгегә яшәячәк дигән сүз. Без якташлары исеменнән һәммәгезгә дә рәхмәт белдерәбез. Мөхтәрәм җәмәгать, мин күреп торасыз, бераз дулкынланам. Өченче мәртәбә чыгам. Берсендә рәхмәт диләр, икенчесендә тапшырырга кушалар һәм инде әйе, хәзер үзем дә миңа менә Юзеф, Илдар Юзеев премиясендә бүләк иттеләр. Чынлап торып дулкынланам. Әзрәк уңайсызланам да, чөнки әлеге премия булдыруда минем дә хезмәтем бар. Инде сез аны чыннан да мине шуңа лаек дип санасагыз, рәхмәт. Хөрмәтегез һәм билгеләве өчен. Инде килеп, бая әйтеп киттем, татар халкы, башкорт халкы дусларыбыз бар. Безнең милләтебез, без яши алабыз бер генә очракта. Безнең телебез, әдәбиятыбыз булса, безнең шушындый матур шәхесләребез булса, без аларны үстерсәк, якласак, булышсак һәм аларның шушы күңелләрендә булган хисләрен китап рәвешендә, матбугат, башка төрле әсәрләр рәвешендә, театрмы ул, башка төр чарамы ул, шуңа күрә без аны татар халкына, илебез халкына, кирәк икән, дөнья халкына да күрсәтергә тиеш. Әлбәттә, бүген без беләбез, менә сөйләшеп утырабыз, шактый кыен мәсьәләләр бар. Мин өч мәртәбә Дәүләт Советы депутаты булып сайландым, ике мәртәбә шәһәр Советы депутаты булдым. Шуңа күрә бар шушындый күренешләр. Менә Батулла дус әйтеп китте, ул төш күрдем дип. Менә төш күрү бер әйбер, өндәге дөньяда шактый катлаулы Разис Нагай. Шулай бит, менә күп мешәр без чыгышлар ясап, көрәшләр, инде татарча сөйләшмә, Дәфтәр тышына татарча язма дигән сүзләр бик, шуңа күрә безгә бик бердәм булырга кирәк, бергә булырга кирәк. Шушы, әгәр шушындый батыр, горур, талантлы, дөньяны, хезмәтне яратучы халык булып калмасак, безнең чеметергә, төртеп алырга тырышучылар шактый күп. Табылып тора, алар ишәергә дә мөмкин. Шуңа күрә без бергә булыйк, бердәм булыйк, көчле булыйк, әсәрле, әдәпле булыйк, әдипләребез булсын. Чын дөнья рәвешендә татар халкының бөек икәнен һәрвакыт гасырлар буе Тагы да күрсәтеп яшик. Рәхмәт. Ә инде премия турында килсәк, мин менә бүген дә әле мин һаман яшебез көнләп счетчик эшләп тора, яшебез арта тора. Әмма ләкин күңелебез белән без һәрвакыт сезнең белән. Мин еш кына сезнең менә күргәнегезчә очрашып торабыз, язучылар, әдипләр белән. Кулдан килгәнчә без һәрвакыт сезгә ярдәм итәргә тырышабыз. Һәм мин дә Чаллының шушындый бердәнбер Зур иҗат әсәре булган Мәйдан журналын яшәтербез, Алла боерса. Башка чараларда Мин вәгъдә итәм шушы сәхнәдә, киләчәктә дә безнең кулдан килгән ярдәмебезне күрсәтеп килербез. Рәхмәт игътибарыгыз өчен, рәхмәт бүләк өчен, рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт.